Шора Татарстан мусульманнарының диния нәзарәте мөслим мөхтәсибәте һәм Ак калфак бүтән дөнья татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы тарафыннан оештырыла. Мөслимдә киемгә икенче тормыш акциясе 4нче ел рәттән уза. Мәктәпкә әзерлек ярминкәсендә килгәндә шара тәүге тапкыр үтте. Шараның оештыручысы Илүсә Исламова катнашучыларны һәрчак елмаеп каршы ала. Татнефть акционерлык оешмасының игілік энергиясы социаль проектында катнашып, грант тоттым. Менә шушы марафоннарны оештыруга, үткәрергә җиһазлар алдык, ясаттык. 6400 дәнә мәктәп киемнәре, кирәк-яраклар, аяк киемнәре җыелды. Акция авыр хәлдә калганнарга, мохтаҗ кешеләргә, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү максатыннан оештырыла. Хәйриячеләр һәр елдагыча чарада бик теләп катнаша. Теләге булган кешеләр хәләл үзәк бинасына яхшы сыйфаттагы яки бөтенләй киелмәгән киемнәрне, канцелярия товарлары, мәктәп кирәк-яраклары китерергә мөмкин. Бик күп киләләр, мин монда 2нче ел волонтер булып эшлим. Бик күп киләләр, әйбер алалар, рәхмәтләрен әйтеп чыгып китәләр. 16-17 август көннәрендә киемнәрне җыю оештырылган булса, бу атнаның ял көннәрендә мохтаҗ гаиләләр киемнәрне килеп карап алып китәргә мөмкин. Киләсе мондай акция октябрь аенда оештырылачак дип көтелә. Рамиля Сәләмова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.